Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыру татар фольклоры. Аның әһәмияте, үзенчәлекләре, кулланылышы, халык авыз иҗатының телне саклау һәм үстерүдәге өлеше хакында. Дөрес юлны табу өчен безгә үзебезнең үткәнебезне, халыкның авыз иҗатын, гүзәл йолаларын, горыф-гадәтләрен өйрәнергә кирәк. Фәкать алар гына дөрес юлны табарга, халкыбызга нахак бәла ягуларга дөрес җавап бирергә ярдәм итәчәк. Сүзлеккә күз салсак, фольклор халык хикмәте, акылы, теге яки бу милләтнең сүз сәнгате, тел иҗаты дигән мәгънәне үз эченә ала. Ул халыкның тормышын, карашын, идеалларын чагылдыра. Термин 19 гасырда барлыкка килгән, татар дөньясында аны 20 гасырда куллана башлаганнар. Фольклор телдән иҗат ителүе һәм буыннан буынга тапшырылуы белән үзенчәлекле. Халык авыз иҗаты әсәрләре телдән сөйләнгәндә һәм башкарылганда гына җанлы, тормышчан була. Фольклор халыкның күп гасырлык тарихи тәҗрибәсен, дөньяга карашын, тарихи үсешен чагылдыра. Шул ук вакытта ул милләтләрнең эстетик һәм этик нормаларын саклый, халык характерындагы иң яхшы милли сыйфатларны мактый, милли үзаңны үстерә. Фольклор сәнгатьнең барлык традицион төрләрен үз эченә ала. Шуларның кайберләренә тукталып үтик. Бәетләр тарихтагы ниндидер әһәмиятле вакыйгалардан, сугышлар, күтәрелешләр яки айрым кешеләр һәлак булганнан соң барлыкка килә. Әлеге лираэпик жанр үрнәкләре гадәттә трагик характерга ия. Әкиятләр мөгаен иң популяр, кызыклы һәм җанлы фольклор жанрыдыр. Татар әкиятләрендә еш кына төп герой булып, иң гаҗәеп батырлыкка сәләтле Баһадир тора. Халык хәзинәсендә тылсымлы әкиятләрдә, хайваннар турындагы әкиятләрдә, көнкүреш әкиятләре дә бар. Мәкальләр һәм әйтемнәр халыкның зирәкле хәзинәсе. Алар барысы да диярлек, нәрсә яхшы һәм нәрсә начар дигән сорауларга җавап бирә. Мәкальләр һәм әйтемнәр халык теле белән әйтелгән хукук нормалары ул. Табышмаклар халык авыз иҗатының бик борынгы төре. Табышмакларда гадәттә сорау да бар һәм яшерен җавап та. Татар табышмакларының тематик диапазоны шактый киң. Аларда кеше тормышының барлык өлкәләре диярлек чагылыш таба. Татарстандагы милли мәдәниятләр, гореф-гадәтләр елына багышлап, Казан шәһәренең башкарма комитеты, туган телләрне саклау комиссиясе, татар кызы, татар егете бәйгесен уздыра. Халкыбызның мәдәни кыйммәтләрен, милли йолаларын яшь буынга җиткерү шараның төп бурычы. Һәр катнашучы да тамашачы игътибарына халкыбызның бер йоласын күрсәтергә тиеш иде. Йолалар бик күп, әлбәттә, әзерләнгәндә бик күп төрле йолаларны карап чарам туры килде, ләкин бала каршы алу йоласы безгә якынрак тоелды һәм күптән ул гореф-гадәтләрне безнең күргәнебез юк. Менә шул гореф-гадәтләрне яңартасыбыз, күрсәтәсебез килде. Без классыбызның укучылары белән ярты классыбыз катнашалар, бийләр, җырлыйлар, ә калганнары аларны каршы алып тәбрикләп торырга, аларның җан атарга килдек. Финалда йолалардан тыш заманча милли кием, милли бизәк биремнәре дә бар иде. Бәйге катнашучылар өчен генә түгел, укытучылар, бар сыйныф һәм мәктәпләр өчен бәйрәмгә үрелгән. Безнең йола буенча безгә электән жеребьевка булды. Безгә жеребьевка буенча эләкте боз узату кичәсе. Боз узату кичәсе буенча безнең икенче укытучыбыз, җитәкчебез Халима апа бик зур ярдәм итте. Бик кызыклы гына легендалар табып, шул легендага нигезләнеп, бик матур итеп боз узату кичәсен ясадык. Бик кирәк. Алар өчен түгел, әле ул безнең киләчәк буын өчен дә кирәк булачак. Шушы бәйрәм безнең киләчәктә телебезне дә югалтмаячак. Халкыбызның гореф-гадәтләрен дә саклап калырга бик ярдәм итәчәк. Барыннан да бигрәк балалар бәхетле. Бәйге үзара аралашу, дуслашу мәйданчыгы да бит. Үзем моны теләдем. 9 класстан гына ярый катнашырга бу конкурста. Менә нигаять 9 класска барып җиттем и бергә инде укытучылар белән үзем катнашырга булдык. Бу минем өчен яңа дуслар, яңа белемнәр,
яңа бүтән әйбер бик күп әйбер алдым үзем өчен. 2014 елдан бирле үткәрелүче бәйге яшь буын өчен бик мөһим. Ул балаларда татар халкына хас әдәп, әхлак, тырышлык, осталык кебек матур сыйфатларны тәрбияли. Милли үзаң булдыра, милли йолаларга сакчыл караш тудыра, буыннар чылбырын ныгыта. Халык иҗатын белми торып, аның шын тарихын белеп булмый дигән бөек рус язучысы Максим Горький. Чыннан да халык авыз иҗаты бетмәс, төкәнмәс хәзинә ул. Ул җәүһәрләр әхлак чишмәсе дә, белем чыганагы да. Авыз иҗаты әсәрләре аша элек-электән кешеләрдә, бигрәк тә яшь буында туган җиргә, ватанга мәхәббәт, ата-анага, өлкәннәргә хөрмәт, хезмәт сөю, гаделлек, сабырлык, юмартлык кебек күркәм сыйфатлар тәрбияләнеп килә. Фольклорны тулы нигез белән халыкның әдәп-әхлак кодексы, җәмгыятьтә үз-үзеңне тота белергә өйрәтүче язылмаган кануннар дип бәяләргә мөмкин. Фольклор жанрларын тәшкил иткән мәкаль әйтемнәр, табышмаклар, мәзәкләр, әкиятләр, риваятләр, дастаннар, бәйет мөнәҗәтләр, лирик һәм йола җырлары халыкта әле дә саклана. Татар фольклоры әсәрләренең бер гасырдан артык тарихы билгеле. Бүгенге көндә дә тел галимнәре төрле төбәкләргә экспедицияләргә чыгып, фольклорыбызны яңа әсәрләр белән баета. Татар халык иҗаты әсәрләренең язма әдәбиятка да йогынтысы зур. Әдәбият гасырлар дәвамында фольклор традицияләре белән бик тыгыз бәйләнештә үсә. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай иҗатында да без әлеге бәйләнешне яхшы күрәбез. Мифологик геройларның язучылар иҗатына, әкият дастаннарга кереп китүе табигый күренеш. Татар мифологиясендәге иң билгеле персонажларның берсе Шүрәле, урман хуҗасы. Аннан да куркынычрак убыр, ягъни убырлы карчык та әкиятләрдә бик еш очрый. Су анасы образы да шушы исемлектә. Су белән бәйле тагын бер илаһи зат, аждаһа, шулай ук әдәбиятка үтеп кергән геройларның берсе. Риваят атның төркеме борынгы милли уен коралларын барлау, торгызу һәм халыкка кайтару, халкыбыз җәүһәрләрен саклау юнәлешендә хезмәт куя. Ул гына да түгел әле, 10 елдан артык эшләп килүче төркем татар халык авыз иҗатын, фольклорны саклый. Бүгенге көндә риваятләр 1000 сандагы проектын тәкъдим итә. Риваят этно төркеме бу ел башында инде гореф-гадәтләр елы буларак ният булды балалар өчен концерт махсус эшләргә. 1000 сандагы проекты күптән бар инде, ул радио форматта, телевизион форматта. Һәм шуның сәхнә вариантын булдырырга ниятләдек. Һәм инде менә яз көне без аның беренче концертын куйдык шушы әкият концерт залында. Анарсың без районнарда йөрдек, районнарда куйдык. Һәм инде ел азагында менә финал буларак без тагын шушы концертны тулыландырып сәхнәгә алып менәбез. Монда инде яңа персонажлар бар, Тәңре персонажы, яңа композициялар бар. Балаларга бик кызык булыр дип уйлыйм, чөнки балаларга бит анда төрле форматта эшләргә кирәк. Монда җыр, бию генә түгел, уен коралларына түгел, монда диалог бара. Безнең фольклор, безнең җырлар, биюләр, уен кораллары һәм борынгы музыкада алар ишетәчәкләр. Тәңрене без кертергә булдык, чөнки Тәңре образы ул безгә риваятләр сөйли. Монда бит уен кораллары, безнең борынгы уен кораллары үрелеп бара төрле риваятләр, легендалар белән. Шуңа күрә инде әгәр бер кеше сәхнәдә сөйләп торса, ул кызык булмый. Шуңа күрә без Тәңрене алдан яздырдык, аңа матур образ бирдек һәм ул безнең белән аралаша. Без легенда сөйлибез, дөресрәге риваят сөйли безнең Тәңре, без уен кораллар белән уйныйбыз һәм уен коралларына багышланган композицияләрне сәхнәдә башкарабыз. Тулландырып торабыз, әйе. Төркемнең шигары үткәннәрне саклап, бүгенгесен булдыру. Миссиясе татар мәдәниятен популярлаштыру.
Тамашачылар кыска курай, тел курай, көпшә курай, думбра, камыл, сырнай, кубыз кебек борынгы халык уен коралларының яңгырашын тыңлады. Без күп районнарда булмадык, без булдык Шермешәндә, Нурлатта, Актанышта, Мөслимдә булдык. Монда Казанда беренче җирдә куйдык. Һәм безнең әле килеш бу бит башлангыч кына. Бу проектны без әле тагын тулыландырып тагын яңа профессиональ съемка булачак. Кемнәр безнең концертны карый, нишләп без белмәдек, без тагын туганнарны, дусларны алып килгән булыр идек дибез. Без сез беләсез, бүгенге көндә балаларга гына түгел, гомумән кешеләргә аңлату бик авыр, җиткерү мәгълүматны бик авыр, чөнки хәзер концертларда, чараларда бик күп авыр җәлеп итү кешене. Ләкин без эшлибез, мин уйлыйм, менә сезнең ярдәм белән, безнең хезмәттәшләр ярдәм белән алай берсә кешеләр белерләр. Руслан әфәнде проектның яшь буын өчен әһәмиятен, мөһимлеген кат-ката сызыклады. Шулай булмыйни. Халкыбыз җәүһәрләре һәр вакыт игътибар үзәгендә булырга тиеш. Тел халыкның, милләтнең иң беренче һәм иң әһәмиятле билгесе. Тел бетсә, ул телнең иясе булган халык та, милләт тә югала. Шуның эчендә туган телен кадерләп саклау, үстерү, аның сафлыгы, матурлыгы өчен көрәшү һәр кешенең изге бурычы. Һәр халыкның телен өйрәнү халык авыз иҗатының иксез-чиксез хәзинәсен танып белүдән башлана. Кешелек элек-электән өлкәннәрнең акыллы сүзләрен, төпле фикерләрен истә тотып яшәгән. Әби-бабаларыбызның тормыш тәҗрибәсе безгә яшәү дәверендә төрле кыенлыклардан чыгу юлын күрсәтә. Bundan буынга күчеп килгән әлеге кыйммәтләр бүгенге көндә дә зур әһәмияткә ия. Балага туган телне сеңдерү дә иң беренче чиратта фольклор үрнәкләреннән башлана. Бишек җырлары аша сабый телне, милли көйләрне ишетә. Әкиятләр аша дөньяны танып белергә, яхшыны яманнан аерырга өйрәнә. Димәк, халык авыз иҗаты белән танышуыбыз бишектән үк башлана. Ул шәхесне формалаштыруда мөһим чара булып тора. Фән, техника, компьютер, интернет заманында яшибез. Күп гасырлык фольклор байлыгыбызны тормышта куллануның сайыга баруы беребезгә дә сер түгел. Авыз иҗатына ихтыяҗның кимүе, телгә игътибарның кимүе белән тыгыз бәйләнгән. Туган телебезгә, гореф-гадәтләребезгә, гомумән милли мәдәни мираска әһәмият бирү һичшиксез гаиләдән һәм мәктәптән башлана. Тел һәм мәдәни байлыгыбызны саклап калу юлында уку-укыту системасында әйткәнебезчә фольклорны куллану отышлы чараларның берсе. Фольклор әсәрләре тәрбия бирү максатыннан да логик фикерләү сәләтен үстерү, сүзлек запасын байыту чарасы буларак та кулланыла. Каюм Насыйри музейында күркәм очрашу. Композитор, фольклорчы Мәсхүдә Шәмсетдинова фольклор татар мәдәнияте җәүһәре дип аталган лекция уздырды. Беләсезме, минемчә, безнең гомумән татар фольклорына кирәкле игътибар бирелми хәзерге көндә. Әлбәттә, безнең бик күп ансамбльләр, безнең әлбәттә чыгышларда бара, төрле площадкаларда, мәйданнарда. Әмма менә чын фольклорга кирәкле игътибар бирелми. Шуңа күрә мин әлбәттә Мәсхүдә апа Казанда булганын белгәчтен инде аны чакырмыйча кала алмадым, әлбәттә аны чакырып, монда лекция укытырга дип шундый максат белән мөрәҗәгать иттем. Һәм Мәсхүдә ханым әлбәттә шатланып ризалашты. Әлеге теманы минем популярлаштырасым килә. Һәм без бит Каюм Насыйри музейында сезнең белән әлеге чара уздырыла. Каюм Насыйри ул татар халыгының фольклорын җыйган кеше. Нәкъ шул сәбәпле Мәсхүдә ханымны монда чакырырга булдым. Мәсхүдә ханымның фаразлары күтәренке рухлы. Татар халык авыз иҗаты мәңге яшәячәк дигән фикердә ул. Барысы да гармун белән җырлыйлар ич. Гармун белән татар халык көйләрен җырлыйлар һәм алар бер вакытта да мин күрүемчә ул ничектер күбрәк һәм халыкны ярату, ул бит инде шул фольклорга табынып яшәүе. Кайда нидегенә радиолардан, кайда гына араларда барырыз. Кешеләр гармун тартып борынгы татар көйләрен җырлыйлар. Татарның бер генә кешесе калса да, татарның фольклоры бетмәячәк. Чөнки безнең татарлыгыбыз менә үзебезнең телебезгә, үзебезнең гореф-гадәтләребезгә, үзебезнең моңына да үстертелгән халык.
Татарлар бит Татарстанда гына түгел. Татарлар бит бөтен дөньяда. Сез күрсәгез, без уйлыйбыз. Без Татарстан эчендә генә кайныйбыз, әмма теге Татарстан, Казанда кайныйбыз. Шунында өстән карасаң, ул дөньяда үзбәк татарлары, чит илләрдәге татарлар, казакъ татарлары, бөтен дөньядагы татарларның нәни сабыйлары гармонына тартып түгел, барабан кагып татарча җырлыйлар һәм тыпырдыйлар. Мәсхүдә ханым фольклор материалларын кая барсам, шунда туплыйм ди. Трамвайда барганда, кибеттә, чират көткәндә, колагыма ятрак сүз ишетелеп китсә, ул кешене сөйләштерәм. Аның туган җирендә яңгыраучы җырларны язып алам, җыйнап барам ди. Чит илдә яшәп тә халкыбыз мәдәниятенә тугры калып, аны үстерүгә зур өлешен керткән Мәсхүдә ханымга зур рәхмәт. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүген без татар фольклоры, аның әһәмияте, үзенчәлекләре, кулланылышы, халык авыз иҗатының телне саклау һәм үстерүдәге өлеше хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.